Өлкәнең Майны районы Яңамаклау шавылы узган гасырның 60-70 елларында зур гаиләләрнең күп булуы белән төбәктә дан тота. Ул чакта биредәге һәр эш йортның берсендә 9-10 бала үсә. Алмакаевлар гаиләсе дә шуларның берсе. Иршат бу гаиләдә 7нче бала. Аның сөйләве буенча бүген инде мәрхүм булган әниләре Шәмсиниса апа балаларын кече яшьтән үк хезмәткә тарта. Аның күз карашыннан үк куркып тора идек без ди. Строгыйдым да, строгый. Мен ыршмадым, кенамадым, күземнән куркалар иде. Күземнән куркалар иде. Сарамыз өстәлдән bir kişiye peyda almıyorlar idi. Yani yarımı değiller, yarı aşağıda. Иршат кече яшьтән үк рәсем ясарга, буяулар белән кайнашырга ярата. Минем беренче укытучым да әтием булды дип искә алган иде ул берничә ел элек. Минем учителем бик яхшы иде, әти. Ул үзенең вакыты булмаса, мышлай миңа краскасын сытып калдыра иде дә, үзең тисләрен тап дип, и шуннан калды инде менә колхозный кисточкалар дип миннәргә. Шулар белән эшләргә рәндем мен. Рәсемнәрнең ничек эшләнгәнен, аларны беренче булып күрүче һәм аңа иң дөрес бәя бирүче әлбәттә инде аның хатыны Рима була. Рима крали. Нәрсә? Менә шул атның һәммә буталып бетте. Берсәк агартмаска микән, берсәк битен веселорага самаска микән башы. Булай кара түгел, самин мотор. Мотор шулай. Шулай калдырыйм мен. Калдыр тотынма. Үзенең бер бүлмәсе бар. Ул шул бүлмәдә аның рәсем ясарга тотына, берәр катын ясый да ул мине не шакырып ала. Рима, менә бу нормально, инде шулай буламы ди, миннән сорый инде. Мин инде анарга тәнкыйтьлим дә, тәнкыйтьләп тә алам. Мотор яхшы булса, мәтәм яхшы булган тотынма булсына димен. Иршат заманының барлык авыл балалары сыман тормышның бөтен баскычларын узган егетләрнең берсе. Еллар узган сайын яшьлек еллары ешрак хәтергә төшә. Аеруча армиядә хезмәт иткән еллар ди ул. Шуңа да армия альбомы гаиләдә иң кадерле яткәрләрнең берсе. Бу альбомга 40 ел быел була. Бу прям архив документ шикелле. Мин Литвада служил, воздушно-десантные войска. Ул вакытны самый элитный не иде, полк иде бездә. Беренче тапкыр парашюттан сикергән көннәрдә хәтерендә. Самолетка кергәч парашютта сикереп чыкты. Шунда сирена кабыза иделәр. Куркуңнан сикерәсен чәсен белмисен аны. Тәтеш якларында туган Рима белән Иршат моннан 39 ел элек тулайтыракта танышалар. Килгән булган бер кыз янына. Монда мин килеп чыктым да, шулай ул миңа нәрсәдер карады. Ул шулай танышып китте. Аннан кинога бардык. Бик мотор, стройный гына, ВДВда служить иткән бит инде. 20 яшендә, миңа 18. Бүген һәр туган көннең кадерен белеп, тормышның тәмен туеп яшим ди рәссам. Балалар урнашкан, аныклар үсә, миңа тагын ни кирәк ди. Җәмәгать, бүген минем камырым уңды. Тәме дә тәмне булырга күренә. Ашап карагыз әле. Пешерә. Уңган, ул ягы уңган, чистоплотные, мен аны бөтенесен әйтәм, бик чистоплотные, бик уңган. Нәрсә пешергән азыкларын миңа бөтен нәрсәсе шуяны. Моннан берничә ел элек рәссам Иршат Алмакаевның язның 17нче мизгеле дигән беренче шәхси күргәзмәсе Ульяновск татар мәдәният үзәгендә узды. Анда аның табигать, татар авылы, мәчет күренешләре сурәтләнгән эшләре куелган иде. Менә бу Чүпрәле районы Татар Шатрашаны авылында 1780 елда салынган мәчет. Бу Шатрашан мәчете миңа подсказать итте, китаптан карап Хәзрәт Мулла Дамир. Бу шулай просьба белән обратился да, анда нетмәгән цокольный этажа юк иде, мәдрәсә булгас дигәч, мин үземнең фантазия белән радик чүре тоже бутнитте кушылды булышты. Узган гасырның 90нчы елларына кадәр, төгәлрәге 1992 елга кадәр Алмакаевларның 10 балалы гаиләсе әлеге чишмә буендагы менә шушы йорттагы бер итәләр. Һәм менә инде моннан 2-3 ел элек аларның уллары Иршат әтиләренең һәм әниләренең истәлеге итеп, менә шушы чишмәне яңадан аякка бастыра. Әбдрәшит ага белән Шәмшиниса апаның 7нче балалары әлеге гаилә чишмәсен төзекләндергән Иршат Мәскәү төзелеш институтын тәмамлаган. Шуңа күрә мондый эшләр күңелгә дә рәхәтлек бирә ди Иршат. Яшьлегебез монда үтте. Яшьлегебез, аннан узган барган иткәндә халыкка да полиция келәде инде. Һәр нәрсәгә иҗади күзлектән караган Иршат абый әлеге беседкында бөек шагыйрыбыз Габдул Тукай әкиятләре буенча эшләгән. Менә бусында былтыр булса, менә монсында Суанасы, монсында Обырлы карчык, ә инде 4нче баганага ул Шүрәле сурәтен ясаган. Бу ишле гаиләдә һәр бала да нигә дә булса сәләтле. Монда рәссамнар гына түгел, араларында җырчылар да, шигырь сөйләүчеләр дә һәм биючеләр дә җитәрлек. Иң мөһиме, аларның һәр берсе тормышта үз һөнәрен, урынын һәм үз юлын тапкан.